Камил, синең этең бар бит? Абыем эт алырга җыена. Шуңа күрә синнән киңәш сорыйм әле. Син этеңне кайда юындырасың? Фатирыбызның юыны бүлмәсе уңайлы. Әмма ул юынырга яратмый. Кара борын мине тыңламый. Шулаймыни? Этеңнең исеме бигрәк матур. Кара борын. Әйе. Миңа да бу исем бик ошый. Аңа Арыслан исеме дә килешер иде. Ни өчен? Арыслан хезмәттәшем. Ул да кара борын кебек бер нәрсә дә эшләми. Рүзәл, син эшлисеңмени? Ә укуың нишли? Өлгерәсеңме? Эшлим шул. Уку беренче сменада бит. Шуңа күрә эшкә дә, укуга да өлгерәм. Әй, бу эшем ошамый әле. Һәр көнне бер үгеш кызык түгел. Миңа мондый бер төрле эш кирәкми. Ә сиңа эшең ошыймы? Ошый. Мин бит өйдә эшлим. Картиналар ясыйм. Безгә кунакка кил. Карарсың. Рәхмәт, Камил.